Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Авылым тавышлары. Ләмбәре районында үткәрелгән фестиваль, конкурс нәкъ шулай атала. Бу хакта тулырак Мордовия телерадиокомпаниясенең Сияжар милли тапшырулар бүлеге хәбәрчеләре белән берлектә эшләнгән репортажда. Әнә шундый мәктәп балалары да инде күркәм яшькә җиткән, өлкән яшьтәге милләттәшләребез дә катнашты җыр бәйгесендә. Фестивальдә республиканың 16 районынан һәм Саранск шәһәреннән үзешчән артистлар, фольклор, вокаль коллективлар һәм солистлар татар халык җырларында, заманча эстрада хитларында башкарды. Конкурсантлар ел саен тамашачыларны яңа репертуар, милли костюмнар белән җәлеп итәргә тырыша. Нурҗихан Симаева фестивальдә 2нче тапкыр катнаша. Соңгы елларда уздыра идек Саранскида, быел инде үзебездә бик күп халык, бик зур теләк белән киттеләр бу конкурсна. Бүген инде үзегез күрәсез килделәр. Сәнгать теле һәркемгә аңлашыла. Мордовия Республикасының Якташлар төбәк милли-мәдәни автономиясе җитәкчесе Шамил Давыдов белдерүенчә, әлеге фестиваль Мордовия халкының һәм кунакларының күңелен яуларга өлгергән инде. Мы сегодня с вами встретились. Авылым тавышлары конкурсы быел 12нче мәртәбә үткәрелде. Күптән түгел ул республика күләм статус алды. Мондый фестивальләр Россиядәге төрле милләт халыкларына үз гореф-гадәтен, мәдәниятен күрсәтергә мөмкинлек бирә. Авылым тавышлары бәйгесендә җиңү өчен түгел, милли сәнгатькә булган хөрмәт өчен катнашам ди Әлфия Максимова. Авылым тавышлары моңлы тавышлар. Татар җырлары моңлы була. Матур була. Шуңа күрә без тырышып бүген җырларбыз, иң яраткан җырларыбызны. Җиңүчеләргә бүләкләрне Республика халык иҗаты йорты, Ләмбәрә районы администрациясе, Якташлар төбәк милли-мәдәни автономиясе җитәкчелеге һәм Юлдаш крестьян фермерлык хуҗалыгы бергәләп әзерләгән. Иминлек кагыйдәләрен саклау ниятеннән фестивальнең гала-концерты тамашачыларга интернет аша тәкъдим ителде. Мордовия дәүләт телерадиокомпаниясенең Сияжар милли тапшырулар бүлеге хәбәрчеләре белән берлектә Мөршидә Җихан, Татарстан яңалыклары өчен.